16 яшь, ненорматив лексика. Һей, нәрсә булды? Да мине заминировать иттеләр. Һавага очып китәм бит, ботак ычкынып китсә, ә? Ә кем сезне заминировать итте? Ну нинди аерма бар соң, ёпта. Вәт явыз кешеләр, нәрсә эшләргә кирәк соң? Нәрсә, тартып чыгар мине моннан нахуй, ёп. Квадроциклда мени? Пәхуиндансы, шартлаткычтан гына китергә. Сезне тартыргамы, әллә тапочкинымы? Тапочкины тарт нахуй. Тукта, тукта. Мин хәзер генератор нахуй. Менә бу тапочкины алып тарт нахуй тегендә куйын. Тукта, тукта, тукта. Син бит очып китәсең. Мин беләсең нәрсә эшли алам? Квадроциклга тапочкины тагып, квадроцикл белән тартырга. Әйдә тарт. Белмим инде. Син җәрәхәтләнмисеңме соң? Ышанып калам инде. Әйдә тарт. Бәлки аяк белән тибеп караргадыр аны, ә? Әйе. Тибәсең дә очып та китәсең. Йо, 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 хәзер мин аны кискен иттереп сул якка тибәм. Ну әйдә, эшлә, мин белмим. Так, заминировать иттеләр дип уйлыйсыз инде, әйме? Әһә, син монда уйлыйсың, мин шаярып эш булмаганнан утырам, ә? Блядь, куркыныч. Һәй, сәлам, дустым. Сиңа мондый видео ошый икән, лайклар куй, комментарийга яз һәм мин дәвамын чыгарырмын. Ярый, сау бул. Киләсе очрашуларга кадәр. Һоп.